Исәнмесез, минем исемем Василә, һәм бу Бишле шоу. Без башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Казан филармониясе солисты, бик күп санлы халыкара җыр конкурслары лауреаты, Вәли Гөлназ мәхәббәт дуэтының Гөлназы дип әйтергә була, безнең яраткан Гөлназ Гафурова. Гөлназ, сәлам. Сәлам, хәерле көннәр, исәнмесез? Ләкин мин сине дөрестән дә менә нәкъ Вәли һәм Гөлназ мәхәббәт дуэтыннан беләм. Шулай кай вакыт Вәли хатыны дип тә Сине менә шулай йөртәләр. Вәли хатыны. Вәлигә әйтмиләрме Гөлназның ире дип? Белмим, бәлки әйтә торганнардыр. Мин риза. Вәли хатыны булырга риза. Хатын-кыз бит инде. Шулай әйтәләр ди, рус телендә дә замужем. Ләкин шулай да мин беләм, нәкъ менә балалар белән шөгыльләнүең синең, балаларны җырга өйрәтүең, балаларны менә шул җыр дәрьясында йөзәргә өйрәтүең дип әйтергә була инде. Ул бит инде синең үзеңнең менә шундый күңел биреп башкара торган эшең. Ничек вакыт табасың барысына да? Барысы да Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән инде, аның ризалыгы белән һәм инде әйтәсем килә. 10 елдан артык мин музыка мәктәбендә вокал дәресләрен укытам балаларыбызга инде. Һәм инде бүгенге көндә без быел түгел инде, теге елда 2020 елда көз көне безнең шәһәр филармония балалар филармониясын ачып җибәрдек. Мин анда музыкаль җитәкче һәм инде әйтәсем килә, күп кенә проектларда катнашабыз. Бүгенге көндә дә балаларны көтәбез, чакырабыз, килегез. Димәк, балаларны җырга өйрәтүче, алай гына да түгел, аларны нәкъ менә үзенең күңел халаты белән илһамландыручы һәм инде бүгенге көндә безнең татар телендә, безнең телебезне, безнең гырыф-гадәтләребезне саклап калырга үземне тиеш дип күрәм. Һәм инде шуның өчен безнең балаларыбызга алар русча җырлыйлар, инглизчә җырлыйлар, менә татар телен саклап калуда менә шундый ниндидер өлеш кертү өстендә эшлибез инде. Бик зур рәхмәт сиңа, Гөлназ, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Безнең икенче татар гимназиясендә балалар татар телендә укыйлар. Һәм бүген дә менә без сине чакырдык Бишле шоуга, барлык биремнәр дә татар телендә булачак. Шуңа күрә без озаклап тормыйча, әйдәгез, башлыйк. Гөлназның мәктәп вакытында калган белемнәрен тикшерәбез. Шулаймы, Гөлназ? Улымны чакырырга. Куя минем улым. Һәм безнең укучыбыз да бар. Исемең ничек синең? Сәлам. Сәлам, минем исемем Зөһрә. Зөһрә, син беренче сыйныфта укыйсың, шулай бит? Әйе. Зөһрә, әйтәле, сезнең барлык дәресләр дә татар телендә барамы? Әйе, бөтен дәресләр. Син ашыймы мәктәптә уку? Әйе, бик ашый. Иң яраткан фәнең бармы синең? Әйе. Кайсы фәнне яратасың? Мин яратам математиканы, яратам. Математиканы ярата. Һәм безнең нәкъ менә беренче сыйныф биреме дә математика буенча булачак. Кызлар, сезнең биремнәрегез алда. Сезнең ручкаларыгыз бар, нәкъ менә шушы кагазда шушы биремне шишәр өчен сез мисаллар язып, дөрес җавапны таба аласыз. Мәктәп ишек алдындагы карны көрәү өчен башта 4 көрәк, аннары тагын шул кадәрле китергәннәр. Мәктәп ишек алдын чистарту өчен ничә көрәк китергәннәр? Хәзер инде балалар мәктәп ишек алдын чистарталар микән, юк микән? Зөһрә, сез мәктәп ишек алдын чистартасызмы? Әйе, чистартабыз. Шулаймы ни? Менә бит балалар хезмәттә үсә димәк. Бирелгән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Зөһрә, булып чыктымы синең? Әйе. Ничә булып чыкты? 8. 8. Димәк, мәктәпне чистарту өчен 8 көрәк китергәннәр. Афәрин, Зөһрә, афәрин. 8. Шулай ук 8. Димәк, кызлар әлеге биремне бик тиз генә чиштеләр һәм беренче сыйныф нәтиҗәләре буенча укучылар командасына да, Гөлназга да берәр балл бирелә. Безнең исәп 1-1. Гөлназ, ничек синең татар теле белән хәлләрең? Әйдә сөйләп кит әле безгә. Аллага шөкер.
Аллага шөкер, әниемә, әтиемә бик рәхмәтлемен. Чөнки баштан бына сөйләп китим әле үземнең. Әйе. Әниләр сөйләгәнчә инде садикка бирделәр безне. Садикта инде без урыс садигына эләктек, аннары баштан татарча садигына эләктек. Аннары урыс садигына эләктек ахрысы. Шуннан соң әти борчыла башлады, татар телен оныта башладылар дип инде безне мәктәпкә икенче татар гимназиясына Түбән Кама шәһәрендә мин тудым, шунда укыдык татар гимназиясына. Һәм инде бөтен фәннәр, бөтен математика, геометрия, биология, бөтен фәннәр шул татар телендә иде. Менә һәм инде бүгенге көндә, Аллага шөкер, татар телендә дә, урыс телендә дә, телдә дә сөйләшәбез, аралашабыз. Ярар, без синең чит телдән сөйләшүеңне соңрак белербез, чөнки безнең әле инглиз теле буенча да бер бирим булачак име. Рәхмәт бик зур. Һәм инде безнең бүген 2нче сыйныфтан Гөлназга каршы уйнаучы укучыбыз да бар. Исемең ничек синең? Исемсез минем исемем Хасанов Инсаф. Хасанов Инсаф. Инсаф, әйтеле, син мәктәптә укудан башка тагын нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин мәктәптән укудан башка, мин тагын самбога йөрим. Самбо ул шундый көрәшүче спорт. Анда көрәшәләр. Синең ярышларга да барганың бармы, Инсаф? Юк, әле бармадым, без әле только тренируемся. Инсаф, син самбога ничә ел йөрисең инде? Әле 1 ел гына йөрим. 1 ел гына йөрисең. Ярар. Син мәктәптә яраткан дәресләрең бармы? Әйе, мәктәптә минем бер генә яраткан дәрес. Ул булды математиканы, әз генә тагын татар теле яратам. Бер генә яраткан дәрес. Һәм әз генә тагын татар теле яратасың. Мәктәптә гел математикага гына йөридең, шулаймы, Инсаф? Ну, юк. Мин бөтенесенә йөрилдем. Бөтенесенә йөрергә туры килә, шулаймы? Әйе. Ну, бер яраткан дәрес математика. Аңлашылды. Менә Гөлназ, кешенең бер яраткан дәресе бар. Ул да булса математика һәм әз генә татар теле. Бүген безнең нәкъ татар теленнән бирим була сиңа. Яме, Инсаф? Мин махсус сиңа башка фәннәрне бирмәдем. Яме? Татар теленнән биремнәрне бирәм һәм билгеле вакыт эчендә безнең катнашучылар әлеге биремне дөрес итеп башкарырга тиеш. 3 иҗекле сүзләр рәтен билгелә. Йылмая, бәрәңге, дәрес, хикәя, китап, бабай, юрган, болынлык. Инсаф, менә бу сүзләрнең кайсы юлда 3 иҗекле сүзләр бар? Син аны ручка белән билгеләп куя аласың. Син җавап бирмичә тор. Син булдымы әле җавабың? Әйе. Молодец, Гөлназ, син китә Афәрин, Инсаф. Ой, Инсаф, молодец. Бирелгән вакыттан тизрәк җавап бирде. Әйдә, җавабыңны көтәбез. Ничек була? Бу юлларда җавап ул А хәрефе. Йылмая ул 3 иҗекле, бәрәңге ул да 3 иҗекле. Молодец. Нинди тулы җавап. Инсаф, беләсеңме, мин бу бишлешоны күптән алып барам иде, ләкин булай тулы итеп җавап биргән кеше юк иде әле миңа. Тиз арада. Шундый тизиме, Гөлназ? Молодец. Афәрин, Инсаф. Син барысын да дөрес җавап биргән, син булдырдың. Йылма инде үзең. Рәхмәт сиңа, бик зур. Яме, молодец. Так, Гөлназ, синеке ничек? Шулай, дөрес. Шулай юкмы? Инсаф белән килешәм, килешмичә булмый. Аның белән бик җитди егет. Димәк, безнең катнашучыларыбыз бик зирәк һәм тапкыр булып чыктылар. Тиз арада гына дөрес итеп җавап бирделәр. 2нче сыйныф нәтиҗәләре буенча гомуми исәп 2-гә 2. Әлегә тигез исәп белән барабыз. Без дәвам итәбез. Һәм безнең әлеге фән буенча Гөлназга каршы Әминә исемле кызыбыз килде. 3нче сыйныфтан. Шулай бит, Әминә? Ничек хәлләрең синең, Әминә? Әйбәт. Әминә, синең менә мәктәптә яратып укый торган фәннәрең бардыр инде. Мәктәптән тыш син тагын нәрсә белән шөгыльләнәсең? Бию белән. Бию белән шөгыльләнәсең. Биергә яратасыңмы син? Әйе. Нинди биюләр бийсез сез анда? Мин хип-хоп белән. Икенче татар гимназиясында нәрсә генә юк иде, нинди генә анда дәресләр юк иде, нәрсә белән генә шөгыльләнмәдек. Биюдә, рәсемдә, җырда, музыка мәктәбендә дә рәхәтләнеп йөри идем һәм инде менә искә алам, әллә кичке 9-га кадәр без шул мәктәптә мәшгульлек.
Әниләр алабыз кызым әйдә. Юк, әни, мин әле монда рәхәтләнәйдек. Һәм инде менә бу татар гимназиясында да, монда да күп кенә нәрсәләр бар. Күрәмсең, рәхәтләнәләр балалар, Аллага шөкер. Әйе, монда шулай ук музыка мәктәбе бар бу гимназиядә, шулай ук төрле түгәрәкләр, бию түгәрәге дә бар. Гөлназ, син музыка белән ничә яшьтән шөгыльләнә башладың һәм син ничә яшьтә җырлый башладың? Хәтерлисеңме беренче сәхнәгә чыгып җырлаганыңны? Хәтерлим, мин бөтен балалар да шулайдыр инде баштан рәсемгә дә, биюгә дә, музыка мәктәбенә дә язылдык инде һәм инде мин барысында тәмамладым, Аллага шөкер. Ә менә җырга килгәндә, музыка мәктәбендә мин фортепиано дәресендә фортепианога йөридем. Ә инде җырга килгәндә мин соңрак җырлый башладым, шул 10 яшьләрдән соң бәлки, 11 яшьләрдә генә. Мине фортепиано укытучысы Луиза Шакирзянова җырлап кара әле диде. Сизенде, күрәмсең. Һәм инде шулай итеп җырлап карагач, ул мине шул ук вакытта конкурсларда йөртә башлады. Менә шулай башланып китте. Һәм син инде конкурсларга йөреп, күп санлы Конкурсларга йөреп, аңладым мин. Рәссам ясаучы булмамын, күрәмсең, җырчы буласым килә башлады. Ә булай инде мин кичкенәдән хыяллана идем рәссамчы булырга. Менә шулай тормышым 180 градуска әйләнде куйды. Без бик шат синең нәкъ менә җырчы булып китүеңә, чөнки безнең татар җырларын, татар моңнарын шулай матур итеп, шулай моңлы итеп башкарышлар бик сирәк. Һәм син шундыйларның берсе безгә бүген җырлап күрсәтәсеңме соң? Күрсәтәм, әлбәттә. Бәлки шул мәктәптә укыганда яраткан җырны башкарып китим икән дип утырам. Әйдә җырлап кит. Без син дә кушылырсың. Җырны беләсең, әлбәттә. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә, икәү бергә җырлыйк диеп, өйрәткән энесенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомерен телим мин, әнием сиңа. Беләсең бу җырны? Әйдә җырла. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомерен телим мин, әнием сиңа. Әзерләнмәдем инде, сезләр дә бутала икән, гафу. Шулай итеп без дәвам итәбез. Гөлназ, бик зур рәхмәт һәм безнең 3нче сыйныф биреме. Сораулар катлаулана, күрәмсең. Әйе. Сыйныфка җитәбез, әйме? Кызлар, алдыгызда ручкалар бар, язырга мөмкин. Разберите слова по составу. Снеговик, снежный, снеговой, снежок. Димәк, бирелгән вакыт чыкты. Әйдәгез тикшереп карыйк. Кызлар дөрес итеп сүзләрне тикшерә алдылар микән? Әйдә, синнән башлыйбыз, Әминә. Күрсәт әле, сөйләп кит әле безгә. Әминә, как ты тут разобрала? Расскажи. Снежный корень, корень снеж, суффикс «н», окончание «ый». Да. Снеговой. Да. Корень снег, ов, суффикс, ой, окончание. Молодец. Скажи, пожалуйста, как эти слова между собой называются? Вот у них у всех один корень. Как они называются? Однокоренные слова. Да, молодец, правильно. Так, сезнең җавабыгыз дөрес, ләкин кичкенә генә хата бар. Инде, менә монда үзгәрткән. Менә сән вакытында үзгәртеп җиткерсәгез, кичкенә генә хата бар. Димәк, безнең 3нче сыйныф нәтиҗәләре буенча балалар командасына Әминә тагын бер балл китерә, ә Гөлназга балл бирелми, чөнки кичкенә генә хатасы бар иде. Гомуми исәп 3-2. Гөлназ, инглиз теле белән синең хәлләрең? Дус, татулар, шунда читилләргә чыкканда базарын яратам инде, кибетләрен яратам. Яртылаш татарча, бераз белгәннәрне инглизчә кушам да, Булып чыга. бәяләрен төшертәм. Булып чыга. Молодец. Менә хәзер карыйбыз инде инглиз теле буенча белемнәрегезне тикшереп карыйбыз.
Һәм безнең 4нче сыйныфтан Рамир. Рамир, ничек синең инглиз теле белән дуслыгың? Дөресен әйт әле. Ну, әйбәт так-то. Так-то әйбәт дә. Понятно. Монда авыр түгел. Монда сезнең мәктәп программасынан алынган бирем. Менә кара әле. Менә монда бирелгән сүзләрне рәсемнәр белән тоташтырырга кирәк. Аңлашыламы бирем? Ручка белән шунда язырга мөмкин, яме билгеләргә мөмкин. Әйдә уңышлар сиңа. Рәхмәт. Ишетәсезме? Нинди тынлык. Димәк, бирем чыннан да җиңел булмады ахрысы. Башын иеп, моңа кадәр елмаеп кына утырган Гөлназ да мәш килеп эшли. Һәм инде Рамир да булды, молодец. Булды. Аха, Рамир, әйдә карыйк әле. Аңлатып күрсәтәсеңме? Second, Әйе, 11 монда. әйе. Сен татарчасын әйт. Ой, 11 монда. 12 монда, 11 Әйе, монда. әйе, әйе. 4 монда. Әйе, 9 вот здесь. әйе. 9 инде. 9, әйе. 28. Ана соң 28 монда. Әйе. Һәм 13. 14 монда. 14 монда. Молодец, дөрес, барысы да дөрес. Синеке ничек Гөлназ? Уктыш апа, мине дә тикшерегез әле. Дөрес булды микән? 12. Саннар бирелгән иде, шулай бит. Һәм шушы саннарны тоташтырырга кирәк иде. Нәкъ аларның язылышлары һәм куелышлары белән бергә аларның һәрберсенең аерым тагын окончаниесе да бар, окончание дип атала инде ул. Булды, барысы да дөрес. Супер, молодец. Молодец, Рамир, син шулай ук дөрес җавап бирдең. Шулай итеп инглиз телен безнең катнашучыларыбыз менә дигән итеп белә икән. Һәрбер командага да берәр бал бирелә. Укучылар командасына балны Рамир китерде, ә инде Гөлназ син үзеңә тулы бер бал эшләдең. Молодец. Без дәвам итәбез. Безнең гомуми исәп 4-кә 3. Бишенче сыйныф укучысы Рәминә хәзер Гөлназ апасына каршы уйный һәм ул математика буенча биремне дөрес итеп башкарырга тиеш. Әтисе улыннан 20 яшькә зуррак, ә улы әтисеннән 5 тапкырга яшьрәк. Әтисе һәм улына ничә яшь? Бу шактый четерекле бирем дип әйтер идем. Моның бәлки махсус бер шишелеше яисә кагыйдәсе юктыр, ләкин минемчә моны башкарырга була һәм дөрес җавапны кызлар мин сездән көтәм. Әним миннән 20 яшькә олорак. Әйе. Әйе. Ә мин әниемнән 5 тапкырга яшьрәк. 5 раз я ее меньше. Әйе, ничек була? Вот ничек була? Белмим, ничек була. Миңа шул гына җитмәгән иде. Хәзер. Әйдә бергә уйлыйбыз. Син ризамы? Уйлады? Мин вообще не могу уйларга, мен математиканы тоже белмим. Син җавап 20 дөрес ич. Син җавабың Мин юкмы? язмыйм ич аны. Миңа Айсыл язып бирде. Монда юкмы җавабың Юк, синең? буш, видишь? Син дә белмисең икән. Мин дә белмим. Шулай итеп безнең бирелгән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Гөлназ, җавабың бармы синең? Алла. Улыңа 5х, әтисенә 25х. Молодец. Улына 5 яшь, әтисенә 20 яшь. X нәрсәгә сыңады? X булмаса да ярый бит. Әйе, X сыз индеме просто? Ничә? 25? Улына 5 яшь, Әйе. әтисенә 25 яшь. Ну вот 20 ара. Шулай булып чыга. Арасы 20 ел була. Ну вот мин шулай дип Ә әйттем инде, язылган 5-ке инде. бүлгәч 5 була. Син шулай булып чыкты. 5 и 25. Да. И Рәминә аны озын итеп шишкән. Менә мин аны ничек шишкәнен, честно говоря, өзем дә белмим, ләкин аны шишкән һәм дөрес итеп җавап Афәрин, чыгарган. афәрин, Аха. афәрин. 5 һәм 25. Димәк, дөрес җавап. Улына 5 яшь була, әтисенә 25 яшь була. Шулай итеп безнең Рәминә укучылар командасына тагын бер бал китерә һәм безнең гомуми исәп 5-кә 3. Алтынчы сыйныфта безнең Әмир көчтән ашачак. Әмир, биология фәненнән сиңа сорау. Ничек синең биология белән дуслыгың гомумән?
Әйбәт. Әйбәтме? Яхшы беләсеңме биологияны? Әйе. Димәк, сезнең икегезнең дә каршыгызда бирем. Алмагач чәчәгенең төзелеше. Димәк, безнең җаваплар әзер һәм без хәзер тикшерәбез. Ничек әмир булып чыктымы? Әйе. Әйе, таж яфракчыгы, кәсә яфракчыгы һәм Сабагы. Чәчәкнең сабагы. Шулай бит дөрес. Гөлназ, синеке ничек? Керфекләрендә яздым инде. Синеке дә дөрес бит. Дөрес. Шулайдыр инде. Әйе, барысы да дөрес. Молодец. Син дә молодец, Әмир. Әфәрин. Алмагач чәчәгенең составын, алмагач чәчәгенең төзелешен дөрес итеп язды безнең катнашучыларыбыз. Димәк, укучылар командасына да 1 балл бирелә, Гөлназ, сиңа да 1 балл бирелә. Шулай итеп, безнең бишле шоу тапшыруы тамам. Әз генә өстенлек белән укучылар командасы бүген җиңеп чыктылар. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясенә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук Гөлназ, сиңа да безнең янга килгәнең өчен, безнең тапшыруда катнашканың өчен бик зур рәхмәт. Барлык катнашучыларга да без бүген бишлеләр бүләк итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, балалар. Егетләр, кызлар, котлыйм сезне һәм инде әйтәсем килә, исән сау булыгыз, укыгыз, өйрәнегез, белем алыгыз. Киләчәктә зур уңышлар сезгә. Сау булыгыз, сау булыгыз.